Қазақстандағы туған тілләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган махсус сәхифәбезне дәвам итәбез. Ул республиканың күп милләтле авыллары һәм анда яшәүче гаҗәеп кешеләр турында. Булачак бәйрәм уңаеннан бу юлы бик үзенчәлекле урынга юл тотарбыз. Теләче районының Лесной авылы. Монда агач үстерү һәм аны эшкәртү белән шөгыльләнәләр. Шул исәптән хатын-кызлар да, әйер егетләр ауга да йөри. Агач ташучы кызлар казакча пешерелгән кыргый үрдәк рецепты һәм районның милли бренды булган шиге үрнәкләре белән Айгөл Бәдретдинова таныштырыр. Кайчан кирсәң шаулый горурланып, тавышы гөрләп тора тамырдан. Әкиятләрнең теле белән миңа ни сөйли урман, ни сөйли урман. Бер ни сөйләми, әйдә инде, көтәләр бит. Тукта инде, Рамил, илһамландым бит әле. Бүген без Татарстанның төньягында, Казаннан 78 километр ераклыкта урнашкан Лесной авылында кунакта. Монда татарлар, руслар, керәшеннәр, башкортлар яши. Әйдә Татарстан, күп милләтле дуслыкның матур үрнәген карыйк. Алар аны Лесной дип йөртә, татарчага тәрҗемә итмиләр. Авыл клубы мөдире Гөлия Вахмина безне банкага тутырган үрдәк белән каршы ала. Казах ризыгы ди, шуның рецептын өйрәтәчәк. Мин үзем Казахстаннан, менә шунда тәмле итеп пешерәдек без. Анда безнең ирләребез, әтиләребез охотага йөриләр. Шулай итеп банкага ни өчен? Чөнки аның кыр үрдәгенең үз тәме бар. Теге су тәме килә, менә аны бетерер өчен төрле специялар тутырып, Кыш ите, суган, сарымсак, яшелчә, тәмләткечләр барысы да катлап банкага тутырыла. сыңы слой специялар тутырабыз. Гөлия, сез үзегез шундый матур татар телендә сөйләшәсез, ә үзегез Казахстанда туып үскәнсез. Минем әни белә әти арчаякларыннан татар теле, ана сөте белә керде. Мероприятиелар үткәрәбез без. Афәрин булдырдыгыз мәсәлән, анда менә ике команда ештереп батл ясыйбыз. Руслар ничек татарча беләләр сүзләрне, и татарлар инде кем ничек русча белә, менә шундый батллар ясыйбыз без. Ризык пешерүдә батыллар буламы соң сезнең? Була, ничек кенә. Ике ярым сәгатькә тыгабыз. Аның сөякләре дә җимешак була. Тәмле булыр инде. Тәмле була. Ниндидер тавышлар килә, сез кунаклар көтәсезме әллә? Әйе, 8 мартка әзерләнеп. Проходите, здравствуйте. Идем. Руслар, татарлар, керәшеннәр, башкортлар һәммәсенең үз тәмле ризыгы. Авылдашлар 8 март бәйрәмен шулай каршылаячак. Өстәлдә шикмәнле бәрәңге дә, гөмбә дә бар. Русча итеп пилмән дә бөккәннәр. Аны Леснойда эченә ит белән бәрәңге салып ясыйлар. Керәшеннәр балык бәлешеп пешерергә ярата. Бер слой бәрәңге салабыз, бер слой яңадан балык. Балык Лесной күленнәнме? Әйе, Лесной күленнән минем иремдәген, малаемдагын бал тотарга бик яраталар. Балык тоту, урманчылык, умартачылык, күлләргә бай урман янында урнашкан Леснойда тырыш халык яши. Ел сайын 1000 гектарга якын агач утырталар. Бу елына 1 миллион агач дигән сүз. Урман утырту белән шөгыльләнәләр. Элегрәк булган инде монда күмер чыгарганнар, сугыш елларында утын әзерләгәннәр, чана ясаганнар, арба тәгәрмәчләр ясаганнар. Суда балык yüzədirlə, su salqının sizədir. Лесной бистәсе тарихы 1917 елда Саба лесхозына караган җирләрдә Ленин урманчылыгына нигез салыну белән башланып китә. Урманнары белән дан тоткан әлеге җирлеккә 1931 елда якын тирә авыллардан берничә дистә гаилә күченеп килә. Төп кораллары балта һәм кул пышкысы була. Монда төпләнгән беренче халык урманчылык белән шөгыльләнә башлый. Рамил адашкан мәллә? Безне агач эшкәртү цехында көтәләр. Агач эшкәртү цехына экскурсияне җитәкче Алмаз Сәхтиев уздырды. Мондагы нәфис кызларны күреп шок катырлык. Көчсез затлар дияргә теләйләнми. Раилә Мөхәррәмова монда 11нче елын эшли. Хатын-кыз өчен хезмәт авыр инде, но без арламыйбыз. Без инде яләндек. Үз хезмәтебезнең нәтиҗәсен күрү, бу поддоннарның китеп баруы, файдаланылуы безнең өчен бик мөһим. Хикмәт игътибарда ди җитәкче. Мактап торсаң, хөрмәт итсәң, 8 март кына түгел, көндә тырышып эшлиләр. Безнең хәзерге вакытта 10 хатын-кыз эшли. Карагыз әле 8 март бәйрәме белән ничек котлыйсыз соң? Сез инде роза урынына агач ботагы бүләк итәсез тирәйме? Әлбәттә без үзенчәлекле котлыйбыз, но беренчедән инде без җылы сүзләр әйтәбез. Һәм без аларны бик яратабыз.
Лесной авылы хатын кызлары шиккен сөлге һәм кул яулыклар инде 8 ел Теләче районының бренды булып тора. Сабан туй бәйрәме дисеңме, Тассирның 100 еллыгыма бер генә тантаналы чарада менә шушындый милли үрнәкләрсез узмый. Лесной авыл клубында шигелмәгән бер әйбер дә юк. Монда төрле милләтләрнең курчаклары да, урман нигъмәтләреннән кул эшләнмәләре дә бар. Шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем. Безнең талантлы яшьләребезне беренче чиратта барлау, ачыклау, аларга ярдәм итү. Әлбәттә, туризм өлкәсенә дә бу безнең шигүле бизәкләребез кирип китергә мөмкин. Ул милли үрнәкләрне буыннан буынга авылда яшәүче өлкәннәр тапшыра. Гәүһәрия Ибраһимова шигүдән тыш шигырьләр дә яза. Ага соң син чишмәкәем, суың салкын, шундый саф. Саф сулы чишмәсен яратмый мөмкин түгел. 2019 елда Леснойда яшәүчеләр аны үзара салым акчасына төзекләндергәннәр. Бердәмлекнең сире бер-береңне хөрмәт итүдә. Җирлектә катнашникахлар күп. Бергә дус яшибез, бергә аңлашабыз. Рус бәйрәмнәрендә үткәрәбез, татар бәйрәмнәрендә үткәрәбез. Леснойны ничек яратуларны алар бер сүзгә дә сыйдыра ала. Табигать өчен яратабыз. Бай урманы өчен. Балыклы күлләре өчен. Акыллы һәм сәләтле балалары өчен. Сезнең белән очрашулар юл идәре истәдә шу. Теләче районыннан Айгөл Бәдретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.